Сәлем дуслар, казаныбыз буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Киров районының Бишбалта бистәсендә булганыгыз бармы? Петрушка разъезды тукталышы, Петрушка ишек алды атамаларын бер тапкыр гына булса да ишеткәнегез бардыр. Һәм менә бу атамаларның нинди серләр саклаганын без бүген беләчәкбез. Трамвай вагонын тартып баручы ат. 150 ел элек чамасы Казанда нәкъ шушындый атлар йөргән. Хәтерләсәгез, без аның турында сезгә сөйләгән идек инде. 19 гасыр урталарында шәһәрләр бик нык үсә башлый. Урамнар 2 кешелек җигүле ат арбалары белән тулган була. Линейка, омнибус, барабус, дилижанс кебек ат арбалары бер-берсенә бәрелеп, урынып йөри башлый. Һәм шәһәрдә уңайлырак транспорт чаралары кирәклеген аңлыйлар. Һәм 1862 елда шәһәр думасында бу сорау күтәрелә. 1875 елда рейслар сузу эше башлана. Инде шул ук елның 5 октябрендә Казансу дамбасы аша Бишбалтадан шәһәрнең үзәгенә кадәр атлы трамвайлар йөри башлый. Беренче маршрут дип атала. Ул маршрут шәһәрнең иң озын маршруты булган. Хәзер ул урамнарда рельсларда юк, юл асфальтланган, машиналар, автобуслар чаба. Атлы трамвай вагоннары 2 катлы булган. Аскы катта утырып барган өчен 20 тиен, өскә ачык катта басып барган өчен 15 тиен түләргә кирәк булган. Империал дип аталып йөргән 2нче кат тирәсендә озак вакытлар буе шау-шу, гызыгы тынмый. Аңа бик сәгә баскычлардан менәргә туры килгәнлектән бигрәк тә хатын-кызларга авыр, уңайсыз була. Шуңа күрә күп кенә илләрдә, шул исәптән Россиядә дә гүзәл затларга империалда йөрү тыела. Шәһәр үзәгеннән Петрушка разъезды тукталышына килеп җиткәч, атларны алыштыра торган булганнар. Атларга вагоннарны тартып йөрү авыр булгандыр. Шуңа күрә аларны алыштырганнар да инде. Димәк, Петрушка разъезды тукталышына килеп җиткәч, атларны алыштырганнар. Һәм аларга 3нче атны җиткәннәр. Чөнки юл үргә таба барган. Атларга тарту авырайган. Шул авыр юлны үтү өчен һәр көнне бер үк атны җиккәннәр. Ул атның кушаматы Петрушка булган. Шыдам һәм түзем Петрушканы халык бик яраткан. Аны гел ашатып торганнар. Ни өчен аны Петрушка дип атаганнар дисезме? Моның да үз сыры бар. Атның хуҗасы аны Петрушкалар кебек төрле төстәге чүпрәкләр белән матур итеп бизи торган булган. Петрушка узак еллар яши. Шушы авыр араны күп тапкырлар үтә. Еллар узгач аны башка яшь атлар алыштыра. Ләкин ул атларның кушаматлары үзгәрми. Халык аларны барсында Петрушка дип атап йөртә. Һәйкәлнең проектын 2011 елда ясыйлар. Инде 2014 елда бронзадан ат сынын куялар. Һәйкәлне куюга Даниэл Бикмөхәммәтов зур өлеш керткән. Бүгенге көндә дә Петрушка шәһәр халкын сәламләп тора. Мин сезнең белән бүгенгә саубулашам. Туган як тарихын өйрәнегез, танылган шәхесләрне белегез. Сау булыгыз, дусларым.